Efirde яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәттә ел хатын-кызы һәм ел ир-аты бәйгесенең зона этабы узды. Урсалтауда бөтен Россия бәйге фестивале дәвам итә. Қолабызда хәйрия акциясы узды. Бүген Әлмәт иҗтимагый үзәгендә ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы бәйгесенең зона этабы узды. Биредә 10 муниципаль районыннан 50-гә якын катнашучы үзен сынап карады. Бәйге республиканың социаль-икътисади үсешенә, мәдәниятка, рухилыкка, үсеп килүче буынны тәрбияләүгә, гаилә институтын ныгытуга зур өлеш керткән хатын-кызларны ачыклау һәм җәмгыятькә тәкъдим итү максатыннан үткәрелә. Безнең хатын-кызларга сыкланмау мөмкин түгел. Алар яратучан әниләр дә, үз эшләренең чын осталары да, мәдәният, рухилык сакчылары да. Моннан тыш алар матур җырлыйлар һәм бииләр, түгә дә, шигә дә беләләр. Өстәвенә кулинария сәнгате осталары. Кыскасы, барысына да өлгерәләр. Диңгездер мин, балаларым елга, шаулап куеп, ярын тутыра. Дәртем ташый мөлдерәнә булып, эчке дөньям балкып яктыра. Традиция буенча конкурс иң дулкынландыргыч хатын-кыз ана номинациясеннән башланды. Кыю хатын-кызлар, кемдер күп балалы әни буларак һәрбер баласына үз өлешен чыгара, кемдер гарип улын аягына бастыра алган, ятимнәрне кочагында җылыта. Әлеге номинациядә безнең телекомпания безнең яңалыклар вакыты тапшыруның шеф-редакторы Радифа Нугманова да катнашты. Женщина-мать Радифа Мавлютовна Нугманова, прекрасная жена, мама 5 детей. Яңа тәҗрибә, яңа танышлар, комфорт зонасыннан чыгу. Мондый бәйгеләр хатын-кыз тормышында әлбәттә кирәк дип белдерде Радифа Мәүлид кызы. Рәхәт бит инде менә көндәлек тормышта эшкә бардың, кайттың, балаларыңны алып киттең, ашарыңа пешердең, ниндидер эшләрен эшләдең, яттың, йоклагың, тагын киттең, тагын бардың, көндәлек бер тормыш белән кызыклы тормыш булса да, һаман хәрәкәтләнәсең. Мондый бәйгеләрдә катнашу инде ул синең көндәлек тормышыңнан, шушы гадәтләнгән шыгырыңнан чыгарып ата да, ниндидер бер прострацияда каласың, аннан соң инде җыелып, яңадан бер яңа тирәлекне яулап яшисең. 75 яшын тутырып килүче Гүзәл Зариф кызы 3нче буын герое номинациясендә үзен сынап карарга булган. Үзенең тынгысыз энергиясе белән ул яшьләргә дә үрнәк була ала. Спорт сәламәтләндерү программасы буенча ветераннар советы рәисе бәйләм бәйли, хәтта үзе җитәкләгән бию түгәрәгенең пенсионерлары өчен костюмнарын да тегергә җитешә. Картаясы килми, яшисе килә, күңел яшь. Шуның өчен һәрбер эшләрдә, һәрбер новшестволарда катнашырга телим. Тырышам катнашырга. Шуның өчен инде монда да килеп эләктем. Бәйгенең оештыручысы Зилә Вәлиева сүзләренчә, катнашучылар елдан-ел сыкландыра. Хатын-кызларыбыз барысын да булдыра. Эштә зур казанышларга ирешәләр, гаилә җылысын саклыйлар, карьера баскычларыннан күтәреләләр. Һәр ел яңа исемнәр, яңа язмышлар ача. Иң төп безнең максат ул хатын-кызларның бүгенге көндә ролен ныгыту һәм күрсәтү. Катнашучыларның һәрберсе олы хөрмәткә лаек. Һәрберсенең үз тарихы. Әмма бәйге булгач, аның бит инде җиңүчеләр дә булырга тиеш. Зона этапларының җиңүчеләре республика финалына узачак. Финал 8 март бәйрәме алдыннан көтелә. 2021 елда Рәис Нәгыймов исемендәге Урсалтауда бөтен Россия бәйге фестивале Татнефть хәйрия фонды грантын ала. Елдан-ел чара үсештә булуын, тәҗрибә җыюын һәм дәрәҗәле булуын раслый. Оештыручылар узган елда Мәдәният министрлыгының зур коллегиясендә Урсалтауда фестивале турында Идел буенда билгеле һәм гөл ишетелеп торучы бәйге буларак отчет тапшырулары белән бәхетле. Рәис Нәгыймов исемендәге Урсалтауда бөтен Россия бәйге фестивале 6 номинациядә үтә. Бер номинация уртача 150 катнашучыны җыя. Бәйге үзенең төп бурычын үти. Барлык катнашучыларда татар яки Идел буе композиторлары әсәрләрен башкара. Вот уже 10-й год наш конкурс проводится в детской музыкальной школе номер 1. Главной его целью было сохранение и развитие творчества Раиса Нагимовича Нагимова, известного нашего композитора-песенника.
и произведений татарских композиторов. Шыннан да 10 ел ішінде бұл бик зор сан. Бәйгенің географиясы да кең. Удмуртия, Башқұртстан, Самара, Ульяновскидан келселерде қатнашушылар татар композиторларының мирасын ойнай. В этом году у нас, вот в этой номинации, у нас есть такая новая группа, называется «Участники без возраста», то есть без ограничений возраста. И вот сегодня мы увидели педагогов с большим стажем, которые выступали на сцене, тем более, что нынешний год посвящен году педагога и наставника. Я думаю, что это очень символично. Халық музыка ойын құралларында башқарушылар номинациясы 124 солист һәм 28 ансамбльні жия. Барлығы 18 шәһәр һәм 26 білім беру учреждениесі қатнаша. Я тут уже 3-й год участвую на этом конкурсе. Я играю на баяне. Готовился целый год к этому конкурсу. Он был для меня очень важен, и он получился довольно-таки интересным. Музыка, она интересная. Она дает какую-то мотивацию, какое-то движение к жизни. Дает что-то прекрасное. Это какое-то приносит удовольствие, игра на баяне. Рәйс Нағимов исемендәге Урсалтауда бүтін Россия бәйге фестивалі февральдан декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лина Хасан, Шиндамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иске Әлмәт мәдәният йортында игелекле йөрәкләр хәйрия акциясы узды. Оны ел сайын колабызның 1 номерлы лицей интернаты уздыра. 1 ирләр лицей үткәргән чара турында тулырак алдагы материалда. Чара хәйрия ярминкәсеннән башланды. Аны үз көчләре белән педагоглар, лицей укучылары һәм аларның әти-әниләре оештырды. Ярминкәдә кулдан эшләнгән эшләнмәләр, уенчыклар, татлы ризыклар, пылау, хуш исле камыр ризыклары һәм башкасы тәкъдим ителде. Ярминкә хәйрия концерты белән дәвам итте. Аны сәламләү сүзе белән лицей директоры Райнур Хамидуллин ачып җибәрде. Каждый шаг, который направлен в этом направлении, ценен, я думаю. И даже сегодня, если каждый хотя бы чуть-чуть смог соприкоснуться с этим добром и в сердце ощутить, я хотел бы, чтобы мы искренне настроились на эту волну и, возможно, на протяжении этого благотворительного концерта соприкоснулись с этим, то выйдя из этого, надеюсь, мир еще чуть-чуть станет добрее и лучше. Сәхнәдә яшь музыкантлар, җырчылар, лицейның бию коллективлары, шулай ук укучыларның әти-әниләре һәм якыннары чыгыш ясады. Концерт бик эмоциональ һәм эчкерсез килеп чыкты. Күңелле чыгышлар һәр тамашачының йөрәгенә үтеп беркемне дә битараф калдырмады. Беренчедән, мин үземнең катнашуым белән кешеләргә булышырга телим. Икенчедән, үзем бик тә яратам сәхнәгә чыгарга. Бүгенге кичәбезнең максаты бит ул кешеләрне берләштерергә һәм кунакларның йөрәкләренә җылы кертергә. Это должна быть ежегодная акция. Люди должны постоянно отдавать благотворительным фондам и так далее. Но для этого у людей должны быть средства, хотя не обязательно средства. На самом деле можно помогать и делом, но это очень важно на самом деле. Чарада кергән акчалар традиция буенча мохтаҗ гаиләләргә ярдәм итүгә юнәлдереләчәк. Спорт яңалыкларына Казанда Татарстан яшьләре газетасы бүләкләренә Татарстан Республикасының беренчелеге узды. Ярыш 255 спортчыны җыя. 34 команда катнашкан республика беренчелегендә Әлмәт җыелма командасы беренче урынны яулый. Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче 9 көрәшче 2 алтын, 1 көмеш һәм 4 бронза медаль яулый. Егетләр Рузил Ганиев һәм Фәнил Мингазов та шөгыльләнә. Кызлар да колабызданын яклап яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Оренбургта хатын-кызлар көрәше буенча узган Идел буе федераль округы беренчелегендә Әлмәтнең Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче кызлар 7 медаль яулый. Алар арасында илебезнең җыелма командасы составына керүче Арина Алексеева бар. Ул ярышларның җиңүчесе. Әлмәтнең ирекле көрәш белән шөгыльләнүче кызлары Россия беренчелеге финалына юллама алды һәм тагын да тәҗрибәле спортчылар белән очрашачак. Регуляр чемпионатны йомгаклаучы кунакта узучы матчларын Әлмәтнең Спутник хоккей командасы Омскта башлады. Омские ястребы белән узган очрашуның исәбе 17 минутта гына ачыла. Уенның беренче алкасын Быз хуҗалары кертте. Икенче периодта Омские ястребыда Спутникта берәр алка кертте.
O'yinning 3-20 minutын командалар 2-0 есебі bilan boshlaydi. Ham o'yin ozog'ina qadar ikki komandada olqa kiritmaydi. Çelebi'den Neftenik Orskka көші ham Южный Урал командасы bilan uchrashadi. Elmet hokkeyschilar үшін сезонның eng zo'r жеңуі bo'lgan матч haqida alдағы minutlarda. Oyunның исәбен Әлмәт хоккейчылары аша. Беренче алқаның авторы Данила Воеводин була. Боз хуҗалары капкасына икенче алқаны кертүче Данил Гизатуллин. Очрашуның икенче 20 минутын Әлмәтләр алкасы аша һәм исәп 0-3 әйләнә. 3 алка керткәннән соң Южный Урал капкачысын алыштыра. Ләкин бу файда бирми. 5 уенчыга каршы 3 уйнап, Әлмәт хоккейчылары капкасына беренче алка керә. Ләкин Нефтяник 3 алкага өстенлеген тиз кайтара. 25 минутта Ярослав Альшевский боз хуҗаларына алка кертә. Матчның икенче яртысында Эдуард Гематов гол кертә. 23 секундтан Нефтяник капитаны Ярослав Альшевский алка кертә һәм 1-6 исәбен урнаштыра. Алты алка кіруіне қорамастан Южный Урал бирешми һәм Әлмәт хоккейчыларына икенче алкаларын кертә. Максим Кореневский һәм Александр Зайцев һөҗүменнән соң 7-нче голны Ислам Гәрәйшин кертә. Алга табада Нефтяник хоккейчылары яхшы уен күрсәтә һәм 2-9 исәбе белән сезондагы иң зур җиңүен яулый. Орсктан безнең команда Ушалыга юл тота. Киләсе уен 15 февральдә узачак. Бүгінге шулар иде. Миндәй Сангалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз, исән сау булыгыз.